Яңа ел бәйрәмнәре әкренләп артта калып бара. Бүген календарда 9 гыйнвар. Үзенең алтын юбилеен Зур Чиркли авылында яшәүче милләттәшебез Рафикова Наилә Ханбәл кызы каршылый. Аңа бүген 50 яшь тула. Матур гомер бәйрәме белән чын күңелдән газиз әнисе, хәләл җефете Муса, улы Али, килене Наилә, кызы Раилә, оныгы Шамил, бер туган ике энесе Кәбир һәм Раил гаиләләре белән котлап, иң мөһиме озын гомер, тазалык, саулык, исәнлек, байлык, тыныч тормыш телиләр. Минем күңелемне җылытучы, серләремне саклаучы, картлык көнемдә ышанычлы таянычым булыр дип үстергән кызым да ярты гасыр яшәп, алтын юбилеена иреште. Балаңның әлеге юбилеен каршы алу үзе Худайдан бирелгән бәхет. Наиләм мәктәпне бары 5 билгеләренә генә тәмамлап, Кузнецк шәһәренең икътисад техникумына укырга керде. Мәктәптә шикелле үк ул аны да кызыл диплом белән тәмамлап, рәхмәт хатлары алып, олы тормыш юлына аяк басты. Шул чак үз гаиләсендә корды. Яшь гаилә бәхет эзләп дигәндәй Татарстан якларына күчеп киттеләр. Анда узак еллар ипи пешерү комбинатында экономист булып хезмәт итте. Декрет ялына чыккач, яңадан авылга кайтырга карар кабул иттеләр. Мәхәббәттә ул 2 бала туа. Бергә гомер кичерүләренә дә инде күптән түгел генә 30 ел тулды. Үзе бер гомер бит ул. 1993 елны үз мәктәбебезгә сәркәтип булып эшкә урнаша. Аннары Самара университетында информатика-математика факультетын тәмамлый. 2011 елдан укыту эшләре буенча директор урынбасары итеп куела һәм математика фәнен укыта башлый. Эшләү дәверендә ул хезмәттәшләренең дә, укучыларның да хөрмәтен казана алды. Хөрмәтле шәхес буларак ул авылда матур яшәп килә. Бер сүз белән әйтсәк, ул үзен-үзе кеше иткән шәхес. Бүген кадерле безгә, безнең горурлыгыбыз булып яшәве өчен рәхмәт укыйбыз. Эшендә уңышлар, гаиләсендә тынычлык телибез. Якыннарының хөрмәтен тоеп, игътибар һәм ихтирамын татып яшәргә язсынанарга. Без аны бик нык яратабыз. Котлы булсын синең юбилеең. Шатлык балкып торсын йөзеңдә. Безнең өчен бик тә кадерле син. Рәхмәт яусын барсы өчендә. Сиңа карап сокланабыз. Күңелләрдә туа горурлык. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Кабул ит син бездән котлау сүзен. Шушы булсын олы бүләкләр. Сиңа саулык, тыныч тормыш, озын гомер безнең теләкләр. Кадерле Наилә Ханбәловна, biz дә якыннарыгызның изге теләкләренә кушылып, алтын юбилеегызда бары бәхет телибез һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Утка керен, агып китем суларга. Бер кошак чәчкәләр тотып, чыгам килер юлларга. Розалардан ак гөлләмә, сөю һәрбер тажында. Сиңа дигән назлы хисләр, чәчәк аткан җанымда. Розалардан ак гөлләмә, сөю һәрбер тажында. Сиңа дигән назлы хисләр, чәчәк аткан җанымда. Назлы гөлләмәләр сиңа олы хөрмәтем. Тормышымны гөлләр иткән, син минем мәхәббәтем. Розалардан ак гөлләмә, сөю
tacında Sina diyen nazlı hisler Şeşe bakkan canımda Rozalardan o gülleme Yukarı bir tacında Sina diyen nazlı hisler Şeşe bakkan canımda Varsın da gözüme bir korasan Var nerseden ortak görüp Min bitini yaratan Rozalardan o gülleme Yukarı bir tacında Sina diyen nazlı hisler Şeşe bakkan canımda Rozalardan o gülleme Yukarı bir tacında Sina diyen nazlı hisler Şeşe bakkan canımda Sina diyen nazlı hisler Şeşe bakkan canımda Şeşe bakkan canımda